Сәлем, сіз турдан тура эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдрединова бүгін программада. Татарстанда язгы көрүшләрен әзерләнәләр. Курларда беренче техниканың кайшан китәсе. Аграрийлар фикере һәм хуҗалыклар әзерлеге турында Ләйсән Сабирова репортажында. Казанданы күчи ишесеннән миллионнаган сумнар хуя китә. Назначенных наказаний лишили свободы сроком на 7-6 месяцев. Махкама нинди карар чыгарды бу факта. Нияз Рахман. Каргалар гаугасы. Ни өчен түбән камыллар каргалар белән тырыша алмый? Бу хакта Гүзәл Әлимова. Татар телевидениесенең беренче дикторы Нәфис сүз остасы. Татарстан дигән ватаным бар. Татар дигән халкым бар минем. Айрат Арсланов турында истәлекләрне Гөлнәс Сәйфетдинова барлады. Соңарған яз уңышқа зиян салмасыны бұл сұрау бүгін қыр қызметшенлерін де бақшашыларыны да бұршы сыңғылары тәрестібіндегі ұжымлары үшін қойғырса, аграр білгішлерінің қырдағысы ойландыра. Президент Рустам Минниханов район башлықларына шеші үшілерінің барлық нүшкәліклерін топқырлау таблицесін кібік білірге деген бұрыш қойды. Ауыл қожалығы министрі ісе қыр үшілерін бұйылғы язының өзіншеліклерін істе тұтып башқарға қошты. Агроном һәм механизаторлар нелерге әзір тұрға тиеш? Ләйсән Сабирова шул тұруда. Сәвет Хазрат Камалов күрешләренә хәйр фатихасын бирә. Татарстанда басуга беренчеләрдән булып зәйлеләр чыкты. Яңа уңышка нигез салырга бөтен җирләребез безнең сөрелгән, кирәк икән тирән әйтеп, ашламалар кертелгән участокларыбыз бар, бу инде шигендер турында сүз бара. Без инде авыл хуҗалыгы министрлыгы белән килешү нигезендә барлык җирләребезне сакладык. Кәрил сәгатьтә Татарстан аграрийлары зәйлеләрнең җиңел аяклы булуына ышана. Гадәттәгечә 3 миллион гектар җирдә уңыш үстерәсе бар бит. Кырлар акрын гына ачыла башлады. Димәк, атна 10 көннән картылсынча эре бетәчәк һәм 2 атна дигәндә җир өлгерәчәк. Апрель ахырына Татарстан районнары кырышләренә кырышачак дип фаразлый белгечләр. Синоптикларның быйыл яз сын киләчәк дигән фаразлары баштарак акланган кебек күренсә дә, апрель үзенекен итте. Никак нельзя сказать, что весна поздняя. Ясынга калды дип әйтеп булмый, чөнки һава температурасы апрельнең 1 декадасы уртасында 0-дан күтәрелә башлады. Бу узак еллар дәвамында Татарстанда күзәтелгән күренеш. Вакытында килсә дә, язның үз борчулары бар. Кездән дым шактый тупланды, әмма җир урыны белән 1 метрга кадәр туңган. Ул эрегәнче кар китсә, дымны саклап калып булмаячак дип фәнишлеклесе. Аның күзәтүләренә министр Марат Әхмәтов та таяна. Первая половина мая ожидается более жаркая. У нас в Татнефтехсходе есть профессор Шайтанов, но фамилия такая неудобная. Но вот по его прогнозам нам май, июнь обещают достаточно жарким и сухим, поэтому мы тактику посевной должны несколько скорректировать с учетом этого прогноза. Дымны саклап калу өчен җирне вакытында тырмалап чыгару киңәш итәләр. 1 апрельгә кадәр хуҗалыклар техниканы әзерләп бетергә тиеш иде. Ә бу атнада аны кабул итү бара. Президент та язның бер көне ел туендыруы хакында искәртте. Уважаемые главы, вот как таблица умножения, и вот как удобрения, как семена, подготовку техники, подготовку механизаторов. Вся эта система, она должна четко заранее быть подготовлена. Вникайте в эти вопросы. Нәк Казан артында Арчаның кырлайында бәрәңге утыртуға инде әзерләр, ырлыкны барлыйлар. Хуҗалык гала сортына өстенлек бирә. Кисез һава торышында ул үзен уңай күрсәтә. Бәрәң утырту минем уйлавымча шул майның беренче декадасында булар дип шамалыйбыз инде. Ел сайын без иң ерте чыккан ел безнең 3 май, иң соң чыкканы 11 май безнең. Кичектерүләр буларга тиеш дип санамыйм. Ә менә бакчачыларга үз үсентеләрен ачык грунтка 25 майдан да иртәрәк чыгарырга киңәш ителми. Әле июнь башында да бигрәк тә төньяк көнчыгыш районнарда җир туңуы ихтимал. Ләйсән Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бу районының авыл хуҗалыгы идарәсе вәкилләренә карата җинаять эше кузгатканнар тикшерү комитеты фаразы буенча әлеге шәхесләре ачыкланмаган вазифалы затлар авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен субсидияләрне үзләре теләгәнчә файдалану хокукыннан мәхрүм иткән. Җирле фермерларны да республиканың агросәнәгать инвестиция һәм инновация үзәге хезмәтләреннән файдаланырга мәҗбүриләгәннәр. Хәзерге вакытта җинаять эшен ачыклау буенча комплекслы тикшерү эшләре алып барыла.
Кроме того, в настоящее время следствием установлено, что... Мыннан тыш текшеру комитеты ашықлағанша, райондағы тағын 2 ауыл хужалығы жетештірушесі субсидия ақшаларын өзлеріне тұту хықынан мәхрум етілген. Олар 600 мүн сум ақшаны кішілеп тағылған қызметлер ішін күшірірге мәжбір болған. Хазіргі вақытта текшеру үшлері бара. Қазан танк училищесі жетекшісінің ілікігі ғұрынбасарын 7 ел ярымға түрмәге отыртырға, ол 25 миллион сумлық мадди зиянына да кері қойтарға тиеш. Харби гарнизон суды бүгін шынды қорар шығарды. Александр Мельник үш вазифаларынан яуызларша файдалануда ришвет ауылдаға епленді. Аның жинайет іші қырау сату я болмаса. Башқа түрлі харби махинациялар білен бәйлі түгіл. Полковник Шерем Шоптру білен янған. Толырақ Нияз Рахман. Жинайет іші материалдарына қарағанда, Қазан танк училищесі территориясында ілігі оқиғалар 2015 жылда бола. Береді дәулет контракт негізінде санитар жиыштыру іштерін тұрмышқа ашырыларға тиеш болалар. Шул есептен шерем шаптыру бойынша да. Тек бұл шынлықта тұрмышқа ашырымы деп саны текшерушілер дәулет контракты бар. Үш тейшінші ішлем я білішмеге қолын Александр Мельник қоя қамынды документ бәйесі 15 мүн сум тұра. Ел ярым ішінде мұнды решуа системасы ярдамында полковник 240 мүн сум ақшаға ие бола. Россия обороны министрлігіна солынған зиян 20 миллион сумнан артық дей мәхкәмә уәкілдері. Мельниковны 7 ел һәм 6 айға ергіннен мәхрум итәргә, шулай ук ришвет алған өчен үзләштергән акчаларның 20 тапкырлық күләмдәге штрафка тартырга. Бу 4,8 миллион сум. Моннан тыш ул дәүләткә салынган 20 миллион сумнан артык матди зыянны түләргә тиеш. Шулай ук суд карары нигезендә Александр Мельник хәрби хезмәттән куыла һәм полковник дәрәҗәсеннән мәхрум ителә. Мәхкәмә залында аны кулга алалар. Җинаять эше барышында ир кеше үз гаебен танымаган. Сущность приговора понятна. Яклаучысы шулай ук бу гаепләүләр белән килешмәй. Не доказана его вина в получении взятки. Суд карары белән килешмибез. Әлеге эш шаһитләрнең ышанычлы булмаган күрсәтмәләренә нигезләнгән. Әлеге карар тулы көченә кергәнче 10 көн эчендә шикаять бирергә мөмкин. Александр Мельник һәм аны яклаучылар бу мөмкинлектән файдаланырга уйлый. Нияз Рахман, Гадел Муллахметов, Яңа Гасыр каналы. Законсыз акчалар шалыда урам сугышы да китереп чыгарды. Пассажир ташучылар үз хукукларын йодрык тыйнап якларга мәҗбүр. Автоколада ике төркем такси хуҗалары арасында инде берничә ел низак бара. Беренчеләре рәсми теркәлеп хукук нигезендә эшли, икенчеләре легаль түгел. Салымда түләмиләр, пассажирлар иминлеге турында да артык уйланмыйлар. Закон бозучылар ничек итеп аны үтәүчеләрнең кесәсенә керә? Намуслы такси хуҗаларын яклаучы табылырмы? Руслан Хсендинов белеште. Александр Дороженко заманында Төньяк Кавказда хәрби бәрелешләрдә катнашкан ветеран, тормышындагы иң авыр вакытлар артта калган дип уйлаган була. Хәзер таксида эшли. Тик хезмәте тыныч түгел, легаль булмаган пассажир ташучылар аның ИПИ-нә керә. У нас имеется страхование пассажира. Без машинаны һәм пассажирлар гомерен иминиятләштерәбез, салым түлибез, барда закон нигезендә, балаларын да йөртәбез, моның өчен махсус канафи дә бар. Александр Дорошенко белдерүенчә, автовокзал янынан клиентларына легаль булмаган машина йөртүчеләр тартып ала. Тукталыш янынан шуңа да пассажирлар кассага бөтенләй килеп җитми. Нас пытаются с этой территории вытеснить нелегальные перевозчики. Автостанция тукталышыннан безне легаль булмаган машина йөртүчеләр кысырыклы. Алар бик күп 40-50 машина. Кичә аларны да безне дә полиция бүлеген алып киттеләр. Әгәр дә мондый нәрсәләр кабатланса, ахыры аяныч төгәлләнергә мөмкин дип кисәттеләр. Пассажирлар кемгә утырасын үзләре хәл итсә дә, законсыз төстә халык ташучыларның бер нәрсәсе дә иминиятләштерелмәгәнен оныта. Зависит от времени, насколько мне это срочно. Всякое может в дороге случиться, поэтому предпочитаю государственный транспорт. Халыкны легаль булмаган юл белән ташучылар безнең камераны күрү белән качты, тиешле документларын да күрсәтергә ашыкмыйлар. Все не перехватывает, все работает нормально, легально. А документы показать можете на перевозке? Чулминский пускай показывает, у нас все нормально. Шалла хакимияте әлеге проблема турында белә, халык ташучыларны закон нигезендә эшләргә чакыралар. Люди, которые живут в прошлом. Кайбер кешеләр элеккеге тормыш белән яши, нәрсә эшлисе килсә, шул ярый дип уйлыйлар. Барысы да закон нигезендә булырга тиеш. Кагыйда бозмаучы машина йөртүчеләр шәһәр хакимияте тиешле чаралар күрер һәм тәртип урнашыр дип өметләнә. Шалла телевидениесе ярдәме белән берлектә Руслан Хусендинов, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңа Гасыр каналы. Түбән Кама халкы каргалар аркасында тыныш алмый, кышлар агачка оя кырганнар. Нәтиҗәдә Түбән Камада күп катлы йортта яшәүчеләр арасында гауга. Берәүләр каргаларны куркытып җибәрү өчен агачларны кисәргә коммуналь хезмәткәрләрне чакырган. Башкалары исә кышларны яклап чыга. Кем сүзе өстен күрделәр? Гүзәл Әлимова репортажында. Кышлар тынычлыкны бозган каргалар белән Түбән Камалылар тыныша алмый. Күп катлы йортның тәрәзәсе каршындагы ук агачка оя кырганнар. Хәзер идарәче компания аларны кисәргә булган. Я понимаю, что распиливать деревья может быть нужно.
Бәлки агачларны кисәргә кирәктер дә, мин аңлыйм, әмма бераз уйлап эшләргә кирәк бит инде. Кыз кыш көне булса бер хәл, хәзер тереклек дөньясына зыян салалар. Ә менә йортта яшәүчеләрнең кайберләре коммуналь хезмәткәрләрне хуплый, кышлар тавышы башка каба диләр. Парут, два ут, как раз витает, они начинают. Тавыш яктырта башлагач тотыналар, кешеләр ничек ял итәргә тиешсең, түзеп булмый. Это крик, это шум, это гам. Утырып ял итәргә юк, кер элеп булмый, пишраталар, идарәче компаниягә дә яздык, имзалар җыйдык, файдасыз, менә хәзер генә ниндидер хәрәкәт башланды. Коммуналь хезмәткәрләр ярдәменә өметләнәләр, агачларны кисү шушы тирәдә яшәүчеләр белән килешенеп эшләнергә тиеш. Если проводим какую-то обрезку деревьев, то только на... Без агачларны кисәбез икән, бары йортта яшәүчеләрнең гаризалары нигезендә эшлибез. Бу катлаулы процедура. Гариза язалар, без аны карыйбыз. Әйләнә-тирәне саклау бүлеге хезмәткәре урынга барып карый. Агач аварий хәлендәме, шуннан соң гына карар чыгарыла. Крикты так сейчас вот, когда они готовят гнездо. Каргалар хәзер генә кычкыра, оя корганда аннары алар бала чыгара, вакытлары булмый, каргалар файда да китерә бит. Газоннардан күпме бөҗәк шүпиләр, йортта яшәүчеләр шул хакта да онытмасын иде. Кайберәүләр фикеренчә, әле каргалар йомырка салырга өлгермәгән, шуңа ояларын туздырсаң да башка ниясе диләр. Инде бүтән урында, тик бу гына йортта яшәүчеләргә тынычлык алып килерме? Билгесез. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Гүзәл Әлим ва Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Бүтән дөнья тәҗрибәсен исәпкә алып, блокчейн технологияләр Татарстан медицинасын ничек үзгәртә ала? Бу хакта Фәрүзә Мәҗитова. Татар журналистларын яңа шаукытачаклар. Шушы каналның үзенчәлекләрен үзләштерергә, тарихларын белергә, анда кешеләр белән аралашырга. ТНВ грант алучыларына нинди уку һәм яшәү шартлары көтә? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Хастаханәләрдә бер чиратта калмасы иде авырның медицина картасы аның кесә телефонында йөрер иде. Блокчейнлы киләчәк белән хыялланучылар шундый фаразлар ясый. Бүген 13 илнең белгечләре Казанга җыелып блокчейнның сәламәтлек саклау тармагын халыкка уңайлы итәчәген сөйләде. Аларның инновацион теләкләре тормышка ашырлыкмы? Фәрүзә Мәҗитова шул турыда. Блокчейн технологияләр турында Иннополиста сөйләшү юкка түгел. Яңа өлкә, яңа шәһәр. Әлеге чиста кырда киләчәктә блокчейн системалар эшләүче компанияләр дә барлыкка килергә мөмкин. Замана таләбе. Аның асылы турында әлеге түгәрәк бинада бүген бүтән дөнья белгечләре фикер алыша. Блокчейнның өстенлекләре турында интернеттагы меңләгән видео сөйли. Нәрсә соң ул дигән сорауга җавапны да шуннан табарга була. Әйтик, элек халык мәгълүматны кәгазьгә язып саклаган булса, хәзер электрон вариантта компьютерларда саклау мөмкинлеге бар. Ә блокчейн ул бер челтәргә тоташтырган шундый йөздәгән компьютер. Төрле мәгълүматлар аларның барысында да бер юлы саклана һәм югалмый. Иннополиска саммитка 13 илдән килгән 300 дә белгеч әлеге системаны медицинада куллана башлау яклы. Әгәр ул булса, бернинди чират та булмас иде. Кәгаз медицина карталарының да кирәге калмас дип ышандыралар. Пациент с подозрением на пневмонию. Әйтик, берәү үпкәсе ялкынсынып хастаханәгә килде дә рентгенга төште, тик аңа нәтиҗәләрне кулына бирмәскә дә мөмкиннәр. Ә табиб аңа сездә пневмония юк ди, йөткерүе бетми. Шуннан ул шәхси клиникага бара, әнде аңа рентген ясамакчы булалар. Ул бит инде рентгенга бер тапкыр төште, нигә кабат эшләргә? Әгәр блокчейнга күчәбез икән, авырның бөтен анализлары, тикшерүнең нәтиҗәләре аның кесә телефонында булачак. Әлеге уңайлыклар сүздә генә, ә кулланырга кирәклеген бөтен дөнья белгечләре аңлый. Блокчейн бөтен системабызга үтеп керәчәк, ансыз булмый, бу безнең үсеш. Медицина, фән, бизнеста бу тулаем бер өлкә. Татарстанның моңа әзер икәнлеге сизелә. Практикада һичшиксез кулланырга кирәк, ихтияҗ бар, без бу юлның башында. Йөзләгән фикер һәм идеяләр, ә куллана башлар өчен дәүләт ярдәме кирәк. Әлеге саммит зур эшнең кечкенә башлангычы булыр дип ышанасы килә. Иннополистан Фәрүзә Мәҗитова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә моны шәһәр статусына ия шәһәрләр санын киметергә телиләр. Республиканың 7 шәһәре Чаллы, Түбән Кама, Чистай, Алабуга, Менделеевск, Яшел Үзән, Кама аланы әлеге дәрәҗәгә ия булуларын исбатларга җыена. Моны шәһәрдә резидентлар өчен салым ташламалары, федераль бюджеттан финанс ярдәм, инфраструктура үсеше каралган. Россиядә кыскартылачак 18 моны шәһәр исемлегенә кермәс өчен һәрберсе казанышларын күрсәтергә тырышачак. Бу көрәштә Түбән Кама үзен алдынгы социаль икътисади үсеш территориясе буларак тәкъдим итә. Чаллы 21 резиденты белән горурлана. Аларның шәһәр үсешенә керткән тулай инвестицияләр күләме 14 миллиард сумнан артып киткән. Бу хакта бүген министрлар кабинетында узган матбугат конференциясендә сөйләделәр. 9 дәнә махсус техника 60лап кеше аларга әле газчыларның коткару хезмәте электриклар булыша, барысы да янгын сүндерәләр. Оператив штаб оештырылган. Бүген Казанурксинтез җәмгыятендә өйрәнүләр үтте. Нәрсә янды, күпме вакыт аралыгында сүндерделәр? Гүзәл Әлимова күзәтте.
Қазан-Орг синтез заводы территориясындағы 55-ші колоннадан газ торалған яңғын шыға шунда оқ иренулер орнында оператив штаб ұйыштырылды. Мәғлүмәт шунда топлана. Яңғын орнында бір кіші аппаратшы зиян көрген тез арада ярдем көрсетелер ол шунда оқ хастаханаға зотылан. Ялқынның енешедегі жиһазларға күшу қорқынышы бар. 10 метр биіктіктегі яңғын шығанағына су септірелер көбіп пайдаланыла. Хәтті 42 метр биіктікте де яңғын сүндіре алушы мақсус автобасқыш қолданылды. Қазан-Орг синтезда яңғын сүндіре бөлігі мұнан 55 жыл ілік завод білен бір уақытта ұйыштырыла. Шуңа да қарамастан ол бүгін ең заманша жиһазлар білен тәпмен етілген. На сегодняшнее учение әлігі үйренулерге 9 дәне мақсус техника жәліп етілді. Шәхси составтан 60 кіші қатнашты. Үйренулер уақытында яңғын сүндіру үшін 15 минутла уақыт кетті. Тиешіл нормадан шықмадылар. Қазан-Орг синтезда мұндай түр үйренулер ой сайын өткерілі. Сифатлы білім, заманша жиһазлар, татар телевизион журналистларын әзірлеуде яңа методика. ТНВ грантын ұтып, КФУ-ға түләусіз оқырға кірушілерінің шундай шартлар көте. Сөзге түсіребіз, Яңа ғасыр каналы 3 баланы университетте бушлай оқытышақ. Бірінші курстан фундаменталь фәннәр, екі тілні қамил білу, грант ұтушыларына тағы нендей оңайлықлар көте. Олдағы репортажда. Елда мен шушы бинада орнашқан журналистика юғары мәктәбінде бүгін 1000-нан артық студент білім ала. Грант тұтушылар да оларға қосылашақ. Олар нендей шартларда оқиящақ сон? Қазір өзіміз көрербіз. Телевидение журналистларын береді енді 25 жыл оқыталар, әмі бүгінгі ижады мұхитіні ілікігісі білен шоғыштырлықта түгіл бұ, креатив бізен үштегіне түгіл заманша техникада да шағыла береді тілесен енді идеялеріне тұрмышқа шырға мүмкін. Өзіңіні кадрда сынап қарап, нәшушынды телестудийден тұрыдан тұры эфирға шығарға, қунақлар білен интервьюлар яздырға. 5 камера профессионал ұт ярдәмінде түрлі темаларға, ток-шоулар яздырға. Әйті бітерге керек, мұндай шоурум Россия университетлары орасында бірдендір. Мұннан қала университетта бұйыл фундаменталь фәннерді кіртілі саясат, хоқуқ, иқтисад. Что касается непосредственно учебных планов. Оқыту планына келгенде біз оны сезілерлік өзгәрттік. Бірінші екі елда журналистлар анализларға үйрәні үшін саясат, хоқуқ көбік тормақларда терен білім алашақ. Бірінші тіл үйрәніп шығу бұрышы да қойыла. Рус, инглиз, милли журналистикада ол татар тілінен қола тағын бір күншығыш тілі. Береді білім алушылар екі тіліні де қамел білуінің ұтышлыяқларын тапқан енді. Журналистикаға кіргеніме, бигеректі татар журналистикаға кіргеніне мен бірде өкінмейм. Бірде өкінмейм, шынке бізнің оқу бұз екі тілді бара. Бұл біріншіден болды, екіншіден бізнің нәрсесі яқшы журналистикада бізнің практика бірге бара. Оқу һәм практика ішке орнашқанда тәжірибемнің құрыяшақлар. ТНВ грантын ұтушыларға іш ізлесі де болмай. Оқыған уақытта оқ ТНВ-да практика ұзашақлар сыңынан мұнда ішке келу үшін. Бірінші курстан оқушы каналының өзіншеліклерін өзләштіруге, тарихын білуге, ондай кішілер білен араласуға, оның форматларын өзләштіруге. Біздің іліктен Яңа ғасыр каналы білен ішлеу традицияларымыз бар. Біздің енді көпкене студентларымыз түрлі елдерде тәмамдап шығып, мына Яңа ғасыр каналында оқушылығына ішлеп келеді. ТНВ грантын ұту конкурсында шет түбек оқушылары да қатнаша ала. Татар тілін қамил білулері керек. Ондайларға Қазанның универсиада олында тулай тұрақта қаралған болашақ журналистлардан бірі де 500-ләп студент яшай. Барысы да яшау шартларынан қанағат. Мен мұндай көңілім бик шат. Біз алдан ойлап қойған егінде 14 этажлыға әлігерге жақсырақ мен яки 5 этажлыға ма деп өзімізге 14 этаж деп сөйлеп қойғандық, солай бақытқа ілікті. Мені душының бүтін күшіге айырым әрбір бөлмеде болуы үшін. Чөнки башка тулай тұрақларда оңайсыз деп әйтілер шират тұрасы душқа. Такие комфортабельные условия, они располагают к тому, чтобы можно было спокойненько прийти после учебы, отдохнуть и уже дальше продолжить делать какие-то, например, задания. Если изгачера без ТНВ гранта на тушин, ищет аптантрган конкурс так отношерга, кирек бренши берем он тузный ща апреля хадер, якон дустам тема с найсезов, без не канал гаюларга. И жады еш на экран нарда курган электрон адрес хажиберу махим. Айгил Бадридинова, Андерсен Тальцев, Яңа ғасыр канала. Тағын бір қат ескертеді, журналистлыққа оқу үшін ТНВ грантын ұтарға тілеуші 11-ші сынып оқушылары 19-ші апрельге қадар конкурсқа жазылуға тиіс. Оның тәртібі турында ТНВ сайтынан білуге бола. Бош бетке кіруге де біраз осқа түсіп, оң жақта конкурсының баннерін ашуға керек. Грант ұту тәртібі шунда жазылғанда. Бірінші ижади іш эссені pr.tnv.mail.ru адресі бойынша жібересіз. Күтіп қаламыз.
Оны татар телевидениесы һәм радиосының легендасы дип атыйлар. Беренче диктор, нәфис сүз остасы, Россия һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Айрат Арслановның туына 90 ел. Сәнгать гомере озын булганның 40 елдан артык нәкъ менә аның әһәңле тавышы татар әдәбиятының үлемсез әсәрләрен халыкка җиткерә. Татар шул вакытта рус телендә дә бер тигез камил сөйли белгән ул. Истәлекләрне Гөлнәс Сәйфетдинова барлады. Җирне ялый кояш, җир парлана, яңа туган бузау шикелле. Тагын да яз, тургай үрли үрли, биеклеккә менә тырпылдап. Тілнің қадырын, сөзінің тәмін білуші бұла ол. Сөйләм жанрында көрнікілі нәфис сөз ұстасы Айрат Арсланның тауышын республиканың әр йұртында танығаннар. 50-60 яштегі ижат вақытлары сағындыра, әмі Құдайның біргеніне шүкір. 80-80. Айрат Арсланның 80 яшлігіне бағышланған кешеден үзік бұ. Ол неші кетіп Советлар Союзына еленіп шығуын, татар шағырлары әсерлерін шит ил сәхнелерінде яңғыратуын іске түшіре, милли сәнғат нөстіруге өз үлішін кірталуы білен ғырурланған. Узғаннардан түгіл, мен халқыма келешектен орын барлаймын. Камал театрында да шли. Зәңгәршәлде була, Тахир Зухра трагедиясында Тахиры белән ұнытылмас образлар тудыра. Евдокия Нәфис фильмында Әхмәт роли белән таныла. Жаны, как стемнеет, приходи туда, к булочной. Буду ждать. Айрат Арсланов татар телевидениесының бірінші дикторы Әмине Сафиуллина белән бергә бушның башында тұрған шәхес. Озын бойлы, матур тышқы қияфет, аһәңле тауыш, ішкі дөньясы да шундай ук югарылықта иде дип искә ала Лиза Хидуллина. Телевидениегә 1966 елда килеп, ул Айрат Арсланов белән бер ел бергә эшли. Ике телне дә ул бик тирәнтен беләдри. Ул әдәби тел, телнең нишкәлекләрен, рус теленең дә татар теленең дә. Менә андый да кешеләр бармак белән генә санарлык. Дикторлык осталыгына аннан өйрәнгән дәвамчылары игътибарлы, ярдәмчил булуын искә ала. Аның үзен микрофон алдында җаваплы итеп тотуын, туган телебезне, халкыбызны яратуын, әйе сәнгатьне үстерүгә бөтен көчен бирүен күреп, аңа ұқшарға тұрыштым. Өз шырының ең тонылған шәхісләрінің бірсі бола ол. Тұрмыш қиметлерін аңлай хамаларына өз тыңлаушысына өтімлі етіп жеткіре біле. Үлгенде де жүрек тұры қалыр шығырымдегі изгі антына. Бар жырымны илге бағышладым. Гүлләс Сәйфетдинова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Акбарс командасының финал уенга әзерлеге ничек? Акбарс командасы бүген үз бозында ачык күнүгләр үткәрде. Алар бик җитди ярышка ЦСКА белән уенга әзерләнәләр. Беренче уен 14 апрель көнне Казанда үтәчәк. Уңышлар телебез аларга. Әйе, спорттагы башка яңалыклар турында кыска гына рекламадан соң Яңа ғасыр каналында гына калабыз. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ты видела, какую ленту фасад сделал? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофи. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Мы молоды и амбициозны. Мы шаг за шагом идем к своей цели. И победа не чуждое для нас слово. Казаньоргсинтез. Побеждаем в спорте, побеждаем в труде. Прочность и долговечность. Коронка из металлокерамики в городской стоматологии. Весь апрель 4500 рублей. 555-44-44. Ищешь автомобиль? Автоцентр Марка отдает японский Datsun за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Только в апреле в аквапарке «Ривьера» сезон выгодных цен и сладких подарков. Отдохнуть и подлечиться? Конечно, санаторий «Крутушка» до 31 мая дарит скидку 35%. Санаторий «Крутушка» с заботой о вас. 202-30-33. Эффективная реклама в салонах автобусов. Только до конца апреля при заказе рекламы размещение на месяц в подарок СБК «Транзит» 245-0505.
Автомобиль «Лада» с выгодой до 203 390 рублей – это реально. Только в апреле КАН «Авто» на Мусина увеличил выгоды на автомобили «Лада». Действует государственная программа КАН «Авто» Мусина 37. Внимание! В аптеках «Фармленд» скидки 25% на популярные лекарства. Так, «Фармленд» дюкцитрин 135 рублей, «Крион» 225 рублей, «Пенталгин» 131 рубль. Запомните, в аптеках «Фармленд» низкие цены. Искать дальше? Себе дороже! Если не «Сан», то в «Марке». В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. 16 марта. Открытие Казанского цирка с цирковой программой «Фиеста». Бику популяр жерлар автора Наиль Шаймарданов бәхетті жадлықтады ебесімләнген концерты на шақыра. 20 апрель Тубен Кама, Холық жаты ерті. 21 апрель Йоршалы Сарасадыковы концертлар залы. 22 апрель Қозан филармония. Татарстан мусульманнары диния нәзәрәте сезне түбән бәйләрдән хаҗ һәм үмрә кылырга чакыра. Безнең тәҗрибәле җитәкчеләр ярдәме белән хаҗны уңайлы шартларда кылыгыз. Шалтыратыгыз. Казандагы телефон 21-21-300. Урыннар саны чикле. Татар әдәбияты классигы Гаяз Исхакыйның мирасы яңадан сәхнәдә. 13-14 һәм 24 апрельдә Галескар Камал театр язучының әсәрләре буенча куелган «Тормыш» мы бу спектакленең премьерасын тәкъдим итә. Татарстанның шаңғы спорты бойынша жиылма командасы Россия көлеміндегі ярыштарға кетті. Иртеге Мурманск өлкәсінде қышқа сезонына тегәли тұрған зоо спорт чарасы башлана. Республикаданың 22 шаңғышы яқларға әзірләне. Онда яшілер де, тәжірибелі спортшылар да түрлі дистанцияда ұсталықларын көрсетешек. Узышлар 30 километрдан 70 километрға қадар ұзарға тиеш. Әкрашшілер шаңғыға жиылып, хожыға юллама алу үшін бил алышты. Татарстан мусульманнарының диния нәзәрәте кубогына узучы турнирның быел күркәм юбилейе шара 10-нчы тапкыр оештырылып килә. Татарстанның 19 районыннан һәм күрше төбәкләрдән катнашучылар җыелган. Монда именно бу ярышта диндә булган мусульман көрәшчеләр көрәшә. Спорт ярышларында катнашуны дин әһелләрдә бик хуплый, милли төрбез көрәш белән шөгыльләнү сөннәт гамәлләренең берсе. Көрәш ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең сөннәте. Ул Пәйгамбәрбез үзе дә Рухана дигән кешесе белән кереште, Уади Батха дигән урында. Якул кирешендә 40-тан артык спортчы җиңүчеләр исеменә дәгъва кыла. Монда иң өлкән катнашучыга 66 яшь, ул Фәнис Нуртинов. Кереш буенча, кул кереше буенча без яшьләребезне дингә тартабыз. Намазга йөрәнләр, дингә йөрәнәләр. Монда беренде харамлаш юк. Турнирда төп бүләк хаҗга юллама аның хуҗасы барлык үлчәм авырлыклардагы җиңүчеләр арасында жиребе буенча ачыклана. Нәтиҗәдә быелгы юбилей ярышында Әлмәт спортчысы Айрат Самигуллин хаҗга юлламага ия булды. Казанда үстел тенсы буенча ярышлар ахырына якынлашты. Катнашучылар айрым, парлы һәм команда төрләрдә җиңүчеләрне ачыклый. Хатын-кызлар бәйгесендә иң көчтесе Казан командасы. Көмеш медальләр Әлмәт шәһәре гүзәл затларында. Пьедесталның 3-нче баскычында башкалабыз спортчылары. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирдә һава торышы чыгарылышы. Апрель башы җылы көннәр белән башланып китсә дә, алдагы көннәрдә һава шартлары бераз үзгәрә. Тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәннәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик апрель аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Востаний урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта, яуын төшемнәр арта, температура плюс 8 градус. Жылы көннәргә сыйынып өлгермәдек, тышта кабат суытты, айрыша төнге сәгатьләрдә. Төнлә температура минуска төшә, төн якын чыгышта да көн сүрелә. Татарстанның төньягы, әгәр җил мензелә, Менделеевскидә көн җилле һәм яуын төшемле булуы көтелә. Пәнҗешәмбе иртәсе аз яуын төшемле, шулай да бераз салкын булачак. Ә чәршәмбе төн якын батыш, Орша, Кукмара, Балтачта циклон тәсирендә яуын төшемнәр арта, температура бераз түбәнәе. Көн якын батыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә көндез кар явачак, ә төнге сәгатьләрдә аз яуын төшемле һава саклана.
Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нұрлат, Аксубайда алмашынушан болытлы хава. Температура плюс 7 градус. Табиғатыбызды йоз хокимлі кете. Йоз-йоз дейбіз йоз фасылары олар. Келеді кете, әкімілерді ең матыр мезгілері ғына қолсын. Баш қалабыз Қозанда біраз қор яуы күтілі. Температура плюс 3 градус. Дүни оптан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 756 мм тәшкел ете. Хауаның шағыштырмаш адамлылығы 79%. Күндізгі сағатлерді біраз магнит дауылы күтілі. Сәлеметлігізін сақлағыз. Бүгінгі хауа тұрышы турнамен шулар сіздің мен Лейсен Шарифуллин ұйдым. Есенімен болығыз.